Sabarena Sport Məktəbində 3 iyundan 6 iyunga kadar Üstel Tenisi Federatsiyası komanda çempionatı bulub uzdu. Mınday çempionatlar yıl davamında ötə. Hem özünə 4 turnu birləşdirə. Onun birincisi uzgan yılın sentyabr ayında ötsə, ikincisi noyabrda buldu. Üçüncü tur bu yılın aprelində ötdi. Həminə dördüncüsü bizdə Sabada. Bu işraqlı tügül. Krasnodar şəhərində ötken yarışlarda Saba tenisçiləri prizli urununu alğanlar idi. Soңғы çempionat da ana şuna görə Sabada ötdi. Mınday masштабтагы yarışlarını ötkərü üçün bizdə barlıq mümkünliklər də бар. Условия идеальные. Со слов и у всех участников, со слов представителей Федерации настольного тенниса России, условия идеальные для проведения подобных чемпионатов. Этих ребят все тянет сюда, к нам. И чистота, и уют поселка, и уют вот этого шедевра, Саба-арена. Им хорошие условия создали. Әйе, қойда тәртип, шунда жиңу. Қойда матурлық, шунда көңіл тартыла. Чемпионатта Саба тенисчиларының ойынынан сіз қанағатмы? Олар сіздің шәкіртлеріңіз бит? Я очень доволен, во-первых, результатом наших ребят. Я очень доволен. Я доволен как тренер подготовкой наших ребят, поддержкой руководства района. Я очень доволен. Вот. Ну, в данном туре я выполняю функции главного судьи. То есть 2 в 1. Как тренер подготовили, а теперь как главный судья. Ну, конечно же, я душой с командой, но мне статус не позволяет выплескивать свои эмоции, реплики. Я стараюсь держаться, но, однако же, чисто по-судейски мы тоже были на высоте. Yarışlarının соңғы күнінде күш сынашырға Россияның ең күшлі тенисчілері қалған еді. Олар арасында 5 спортчыны бірләштірген Саба командасы да бар. Олар арасында Хайом Исмаилов, Риволь Андреев, Павел Галанин, Руслан Ханипов, Салауат Захидуллиннар бір команда болып ойнадылар. Һәм Россияда 3-ші орынға шықтылар. 4 тур дәуірінде болған ярышларда біздің районымыз егетлері сынатмады. Біз Россия күлем шушы клублар арасында 3-ші орынны алады. Бұл біздің үшін шулай зор дәрежә деп әйтергә кирәк. Инде без сезонны тамамлап эшне битермибез. Менә шушы тур биткәч безнең сезон бетәргә кирәк инде. Алдагы сезонга әзерлекне иртәгәдән үк башлыйбыз дип әйтергә кирәк. Алдагы елларда да біз инде шушы чемпионатта катнашырга планлаштырабыз. Һәм тагында югарырак баскычка менәргә безнең планнар. Инде biz менә шушы 4 турның 2 турын үзебездә үткәрдек. Монда инде шушы теннис түгәрәгенә йөрүчеләр дә яратып карый. Безнең болельщиклар да елдан-ел күбәя дип әйтергә кирәк. Шушы теннис ярышлары район халкына кызык, балаларыбызга кызык. Шуңа күрә инде без менә шушы турларны алга таба да үзебездә алырга планлаштырабыз. Инде безнең параллельно хатын-кызлар арасында ярышлар булды Санкт-Петербургта. Безнең дә кызларыбыз анда уңышлы чыгыш ясады. Берничә көн элек алар шушы үзләренең лигасында 1-нче урын яулап кайттылар. Менә аларга да алдагы елда инде уңышлар. Алар хәзер бер лигадан 2-нче лигага күчтеләр. Бер баскычны 2-нче баскычка күтәрделәр дип әйтергә кирәк. Алга таба менә аларга да уңышлар теләр идем. Бүләкләрне тапшыру мизгелләре якынлашты. 3-нче урында Саба, 2-нче урында Выска, 1-нче урында Ухта шәһәреннән килгән спортчылар. Без киләчәктә дә үзебезнең теннисчыларыбызның пьедесталда булуларын телибез.